Әуел тавыш, аннан моң. Ул халыкның иң яраткан җырчысы. Крешен баруны диләр аны. Чынлап та бүген эшләпәләрен киеп, ашыктан-ашык әңгәмәгә үзенең бар серләрен ашарга килде яршаулы кунагы. Ничек булыр бу әңгәмә? Хәзер беләбез. Әлегә рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген тамашачы үлеп ярата торган җырчы. Ул да булса Татарстанның халык артисты Виталий Агапов. Хәерле көн, Виталий абый. Хәерле көн, саулармысыз, араулармысыз? Рәхмәт сезгә. Менә нинди матур керәшен исәнләшү икән. Шулай дип башламасаң матур булмый көнебез. Тапшырыбыз да, шуңа күрә тапшырыбыз матур булса өчен, әлбәттә, шулай исәнләшик халык белән. Менә сез бүген безнең каршыда шундый матур керәшен баруны образында утырасыз, Виталий абый. Инде бу сезгә күптән тагылган халык кушаматы, керәшен баруны. Кайдан башланып китте бу кушаматның тарихы? Дөресләп әйтик әле, тагылган түгел, бирелгән. Бирелгән. Халык тарафыннан бирелгән, Бирелгән. керәшен бараны дигән исем. Әйе. Бу күп еллар элек 1997 елда Ярыклы Жаңа Мәләкәс авылында бу Сабан туйда чыгыш ясаганда бик кыздырды инде ул көнне. Шуңа күрә әйтик, халык карап тора, дәртләнеп җырлаганны, тирләп пешеп халыкка үзенең моңнарны бүләк иткәнне булдыра алганча инде. Мин бит инде тик моңлы малай түгел, дәртле малай. Шуңа күрә инде бер абзый килде дә минем башка эшләпә киертте. Кызу да ди, аннан соң ди, сез ди, безнең бароныбыз ди, бу эшләпәне салма дигән була. Шуннан башланган. Шуннан башланган бу. Һәм ансы бер хәл ул вакытта ул кидергән эшләпә салам эшләпә. Теге җиңелчә җәйге эшләпә. Шуңа күрә менә шул көннән башлап ул миңа ошады. Әйткән сүздә теге халык әйткәч хак әйтер ди. Димәк, халык күргән, халык әйткәч шул эшләпә киеп чыгыш ясый башладым. Бу бит менә бер караганда ятта, бер караганда барсы да безнеңчә дә. Сезнең үзегезгә ошыймы? Керәшен баруны булу, Виталий абый. Ул мин инде ул псевдоним дисәң дә була. Чөнки чынлап та әйтик, керәшеннәрнең бароны да булмаган, әйтик, ул титуллар да җөртмәгәннәр. Шулай дигәч, халык күрәсе килгәндер әйме. Мин бит керәшен халкы өчен инде аяк терәп, җаным тәнем белән бар булган көчемне, мал бөкәтем дип әйтик, менә керәшен халкын саклап калуга, аның мәдәниятен, сәнгатен, җырларын, традиция, җылаларын әйме үстерергә шул юнәлештә эшлим. Шуңа күрә инде мине шулай керәшен бароны итеп күрәселәре килгәндер. Барон бит инде җитәкләүче, халыкны җитәкләүче, шулай бит, нинди генә халыкта булса да. Виталий дәдә, менә матур иттереп керәшенчән дәшим әле. Дөресен дәшәмме? Дәдәй. Виталий дәдәй. Дәдәй. Виталий дәдәй. Сез менә бөтен Россия буйлап керәшен фольклорын таратучы, керәшен фольклоры концертлары белән бөтен Россия буенча гастрольләр оештыра торган бердән-бер вәкил. Кайдан иҗат көче, кайдан шуның кадәр энергия аласыз? Кайдан менә теләп торасыз шуның кадәр керәшенне бөтен Россиягә таныттырырга? Бердән-бер дип әйтеп булмый, бүген көндә Бәрмәчек дәүләт ансамбле, Аллаһка шөкер, алар безнең менә җырларны, җылаларны халыкка күрсәтәләр. Шулай әйткәнчә, Россия күләмендә дә Худайларга ярдәм бирсен, уңышлар аларга. Инде мин менә эстрада вәкиле буларга, мин бер качанда фольклорны ташламадым. Әйтик, менә керәшен халык фольклорын ташламадым. Чөнки ул 1993 елда Сәвәләй авылында оештырган Сәвәләй ансамбле булса, бүген көндә Чаллы шәһәрендә карындашлар керәшен халык фольклор ансамбле. Һәм инде әлбәттә мин мөмкинлек булган саен шул ансамбль белән төрле төбәкләргә барырга тырышам. Соңгы 20 ел турында уңышлы ел дип әйтәм, чөнки сез белгән сәбәпләр аркасында без күбрәк өйдә утырдык, гаиләбез кырындарак булдык, чөнки шомлы заманнар булды. Кем өчендер иң кадерле минутлар булды. Иң кадерле минутлар, гаиләңне кабаттан күрдең, бу әйтик, кагазларны, сызгалаган кагазларны барлап, материалларны барлар мөмкинлек булды. Инде менә 19 елда бик тә уңышлы елларның берсе,
Үзем өчен дә һәм инде Крашен фольклор ансамблем карындашлар өчен дә һәм гомумән алганда бик уңышлы җыл булды. Кәттүк төтте жүгерә монча жаққан, кәттүк төтте жүгерә монча жаққан, 9 айдан тупырдатып алай тапқан, 9 айдан тупырдатып алай тапқан. Шоқлар қатқан, мұны көріп ауыл халқы шоқлар қатқан, малайға да мүкләк бие бесім таққан, малайға да мүкләк бие бесім таққан. Кәттік дүттейнік жалайсың аузың жайып, кәттік дүттейнік жалайсың аузың жайып, андай ғына қызларда да бұла ғайып, андай ғына қызларда да бұла ғайып, андай ғына қызларда да бұла ғайып, андай ғына қызларда да бұла ғайып. Менә сез шушы мотор тарихка нибары 34 яшыгызда гына килгәнсез. Чөнки 34 яшында Виталий Агапов җырлый башлый һәм музыкаль белемсез халык артисты дәрәҗәсенә үсеп җитә. Бу шәхсән минем үзем өчен дә, барлык тамашачы өчен дә гаҗәп хәл. Чөнки күпләр сезгә карап үрнәк ала бит. Күпләр музыкаль белемсез калган, ләкин барып эшләп халык артисты була ала. Сезгә менә шу үрнәк булу күңеллеме ул? Ул сезнең өчен җаваплымы? Ничек кабул итәсез? Менә халык артистына музыкаль белемсез барып җитү юлын. Мин шуны әйтәм, чөнки мин башлаганда, минем гәүдәм күз алсагыз, әйме мин сәхнәдә чыгыш ясаганда да әйтәрмен, теге җырып торучы шифонер дип әйме. Киемнәрдә торган җиһаз битендә шулай бит. Әле михәттән истәвәләй такмакларында да сезнең аркылы бутырда буйга юллар бер бар. кеше сәхнәгә чыга. Һәм инде шунда сәвәләй такмаклары җырлаганда мин кайчанда җырлыйм, әйме идәнегезне сындырам дип шулай бит. Кичкенәдән тыңлап үскән такмаклар. Идәне сындырам. Ул бит инде тормыштан алынган, әйме. Мин бер кайчанда үземнең гәүдәдән читенсенмәдем, уй алмадым. Менә мин ничек булганым, шулай кабул итеп алдылар. Шуңа сезне халык ярата да. Шуңа күрә инде соңлап кына чыккан уң булган дигән әйбер үзенә күрә урынлыдыр. Һәм инде бер-бергә карамыйча мин инде 34 яшымда эштә булган менә шушы җырлар язу. Җырчы тавышы булмаса да, әйтик, шушы җырларны халыкка җиткерү омтылышы әйтик үскән. Менә ипигә бит баштан ипи булып чыкмый бит. Баштан бит аңа шүпәрә. Һәм инде аннан соң тула күпәрә дә шүпәрәдән пешереп икмәккә әверелә шулай бит. Бу да шуның шикелле минем эштә әйтик кайнап, менә шулай Крашен җырлары белән барлап әйме алар белән уртаклашып, Сәвәләй фольклор ансамбле белән бергәләп менә үскәнем, һәм инде менә шулай бер тулы ипи тулы икмәк булып үсеп чыкканым. Башта сез мәктәптә буласыз хәрби җитәкче, бу инде хәрби хезмәттән кайткач аңлавымча, физкультура һәм тарих укытучы буларак. Туган мәктәбегездә. Мәктәптә мин башта укучы идем. Укучы идегез шул. Аннан соң хәрби җитәкче, физкультура укытучысы һәм инде әлбәттә тарих укытучысы. Гаҗәп киң төрле юнәлешләр. Ниндирәк маҗара булды бу? Сез әле анда хәтта хоккей командасы төзеп тә җибәргәнсез ахыры. Анда әйберләр дә булды. Җыр бит әле монда юк. Яшьлек еллары җырга әле гәрчә гашык булсагыз да эзе дә күренми. Уку җылларында мин әз булса да гармон тарткалыйдыр идем. Бер генә жагы белән булса да уйныйдыр идем. Бабайыгыз скрипкада ясаган бугай. Ну, бабай ясаган, ул әйтик үзенә күрә бер гений да булган әйме, аны безнең менә фольклор галимебез Геннадий Михайлович Макаров та аны хәтерлей, Уста Иван дип атый буланы. Ул аннан интервьюлар алган заманда. Тик шулай да, әйтик, миндә булган геннарда шушы музыкага бирелештә, тартылышта, һәм инде әлбәттә әнинең җырчы булуы да. Җырчы дип әйтә булмый. Минем шикелле инде ул әйме, такмакчы. Ул җырчы бит ул менә моңлы итеп, сузып җырлый, гомумән алганда. Шулай бит инде. Без анда җырчыларны беләбез, шулай.
Илхамова, Әлфия апа. Әлбәттә. Гомән татар халкында моңлы җырчылар бик тә күп һәм моның белән без башка халыклардан бәлки аерылып та торабыздыр, әйме. Ә без әйтик, әни минем токмаклар әйткән. Ул әйтик, ни генә күрсәтсәң дә, нәрсә турында сөйләшсәң дә, ул һәр вакытта токмак белән җавап бирде. Керәшен сәкәсен, әйме, әзрәк җытып җибәргәч, әйме. Менә анда биргәннәр инде, анда җырлаганнар да җырлаганнар. Анда әни генә түгел, анда әбиләр дә җырлаган, башкалар да җырлаган. Менә анда инде керәшен операсы. Керәшен операсы. Операсы киткән, әйме. Чынлап та керәшен туйларына элекке, хәзергесе әйтмим, хәзер заманча үзгәреп бетте. Элеккеге керәшен туена кереп утырган кеше, аны язып та чыкты Азат хатын журналларына беренче тапкыр. Анда операда утырган шикелле, анда бер-берсе белән җырлар әйтеп сөйләшәләр. Әйтик, бер-берсенә теләкләрне җырлап әйтәләр. Әйберләрне элгәндә, сөйләр какканда, һәрбер очракта җырлар җырлыйлар. Каршы жакта шулай ук җырлый. Шуңа күрә әним кызганыч арабыздан иртә китеп барды. Ул минем чын әйтик зур артист булганны күрә алмады. Әмма дә ләкин минем дүрт җырны ул ишетеп китте. Ишетеп китте Сәвәләй җыры, Сәвәләй чишмәләре, Сандугач тавы, Кайтан туган авылы. Менә дүрт җырны ул ишетеп китте. Урыны җмакта булсын, әлбәттә сөенеп киткән димәк. Әле күп тамашачыгыз белмидер, сезнең янгын сүндерүче дә булып эшләгәнне Ярчаллы шәһәрендә 11 ел ярым. Ничек ул Виталий дәдәй шушы 11 ел ярым эчендә кыюлык янәшәсендә музыкага мәхәббәтне дә саклап калу? Гаҗәп куркыныч янгыннарда сез үзегезнең батырлыгыгызны күрсәткәнсез дип беләм. Гәрчә тамашачы белеп бетермәсен. Ничек сакларга шушы эштә музыкага мәхәббәтне? Ул хезмәт, әйтик, үзең сакламыйча, кешенең мал-мөлкәтен, дәүләтнең мал-мөлкәтен саклауга юнәлтелгән. Шулар өчен көрәшү. Менә янгын сүндерүче ул җыклап жата дип әйме. Менә аның бер әйтеме бар. Әйдә, җыкласын янгын сүндерүче. Ул вакытта ил көлә. Янгын сүндерүче эшләгәндә ил җылый. Шуңа күрә янгын сүндерүчегә эш әйме, менә янгын сүндерүче әз булсын, булмасын, халык мөлкәте дә, ил мөлкәте дә саклауда булсын әйме. Шуңа күрә, әлбәттә, бу вакытта да тукталып торды дип әйтә алмыйм. Спорт буенча, шулай әйтик, төрле конкурсларда, смотрларда катнашып инде, ул вакытта бик актив инде ул әйме. Әйтик, бию ансамбльләре төзеп ул вакытта да. Мин аны русча әйткәндә поющий гидранты дип атый бирәм. Бию ансамбль поющий гидранты, әйме татарча күчкәндә җырлаучы гидрантлар. Һәм инде әйтергә кирәк, бик уңышлы ул вакытта да чыгыш ясаган. Шуңа күрә миндә ул тойгылар, омтылышлар беркайчанда сүнмәгән. Булган ул эштә булган. Әйме, әйтәм бит, менә теге вакытта әйттем бит, әйме, минем шүпрә салганнар, ул менә әкрен әни белән әти шүпрә салганнар, һәм инде ул эштә менә шулай әкрен генә кайный үз вакытын көтеп торган. Сез инде туган авылыгызга кайтып, үзегезнең туган авылыгызда үзегезгә якын булган фольклор ансамблен төзисез. Ялгышмасам, анда башта 70-тән артык кеше җыела. Менә шушы туган якка мәхәббәт кенә шушы адымга тәрдеме? Хөрмәт бу. Авылыгызны яшәтәсе килү булдымы? Менә һәр кеше дә үзенең туган авылына кайтып шундый эш башкара алмый, Виталий абый, килешегез. Ничек кыюлык җитте дип әйтик. Бу ничектер менә мин Аллага шөкер, димин дә Худайыма рәхмәт, халкыма рәхмәт. Мин беркайчан да халыктан аерылмадым. Беркайчан да мин халыктан үстен куймадым үземне. Шуңа күрә Чаллы шәһәрендә бит мин әйтик җиһазлар ясау буенча үземнең предприятиемне ачып җибәргәннән соң, әлбәттә, бераз гына хәлләр җыйгач әйме, бераз гына шушы омтылышның жаңарыш чорлары, әйтик, илебездә үзгәреш вакытларына килеп терәлде бит инде, шулай бит әйме. Чөнки монда патриотизм уянды, ватанпәрвәрлек сездә көчле инде. Безнең халкыда, әйтик, татар халкында да бу омтылыш, әйтик, мөмкинлек булды. Һәм менә шул вакытта инде, әлбәттә, үземнең әйтик көчләремне җыеп, мин инде менә шу фольклор белән, аннан аппаратуралар алып, әлбәттә, шушы юнәлештә эшләргә булдым. Чаллы шәһәреннән атнага 3 тапкыр кайтып, аларны туплап, чөнки
әйтик 500-ге жақын жылдық тарихы болған Сәуелейде мен ұйыштырғанша бірінде фольклор ансамбльда болмаған. Ұмтылышлар болған кімдер жиярға тырышып, әлбәттә башқарып шығармадылар. Һәм менә шуңа күрә халыкта да шундый теге шушы ансамбльгә йөрү, анда бигрәк тә кызык хәл, җырлый белгән авылдашлар бу ансамбльнең эшендә катнашмадылар. Менә җырларга теләге булган, әмма дә ләкин бик җырчы булмаган кешеләр шушы ансамбльгә катнашып, өйрәнеп, һәм инде без бөтен республика буйлап әйме зур автобус, Икарус автобуслары белән, без шунда бөтен ансамбль белән әйткәнчә инде бит анда безнең оптималь состав 43 әйме һәм була алганда 70-ка якын кеше йөридер беренче вакытларда. Соңыннан инде уже теге кемдер тарта алмагач, менә әйтик бер состав, көчле состав калды инде. Виталий абый, безнең әле кызыклы сөйләшүләребез, әңгәмәбезнең икенче өлешендә көтә. Без әле әйдә шушы шәйләрне эчеп, рекламада карап узыйк әле. Шушындый сөтле шәйләр эчеп, төрле шәйләр эчеп, без инде Татарстанның халык артисты Крәшен Баруны Виталий абый Агапов белән үзебезнең әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә килеп керәбез. Бик дөрес. Виталий абый, сез бит әле Виталий дәдәй дияргә кирәк бу сорауда, чөнки сез гыйбадәтханәләрне, үзегезнең динегезне дә ярдәменнән ташламыйсыз, үз ярдәмегездән калдырмыйсыз. Менә шу авыр чорларда да дингә якын килү нык ярдәм итәме? Гомумән алганда халыкка, якыннарга, дәүләткә эшләгән барлык яхшы эшләр кирәкле һәм урынлы булырга тиеш. Һәм инде теләге булырга кешенең. Әйтик, менә Ходай миңа талант биргән икән, җырларга, җырлар язырга, халыкка шуларны бүләк итәргә. Һәм шунысы да кызыклы, халык бит синең белән бүлешә, үзенең тапкан малын, тырышып тапкан малын. Димәк, халык ошамаса ул җырлар, кирәк булмаса, халык җөрмәсе концертларга, һәм ул үзләренең тавышлары белән бүлешмәсе. Әйтик, Ходай биргән талант кабәйләп без акча эшлибез икән. Ул акча, әйтик, табышны без халык белән бүлешергә тиеш. Һәм әлбәттә бер өчен Худайга да кайтарырга тиеш. Менә шу мәчетләр, ширкәүләр төзү белән әйтик. Гомумән алганда, ул минем теләгем 19-нчы елда авылда Буламык дигән Крәшен бәйрәмен узгырганда булды. Әйтик, уйлар килде, күңелгә керде. 40 елдан соң кире кайтарасыз бу бәйрәмне авылыгызга? Ул анда ул кайтты, һәм ул үткәрелеп бара, кайбер чакта үткәрелми, мин кайтмасам. Гомумән алганда, аз гына минем белән бәйле булу миңа бик ошап җитми. Ул минем белән бәйле булырга тиеш түгел. Ул халык белән бәйле булырга тиеш, авылдашлар белән. Кайтаммы мин, кайта алмыйммы мин, бәйрәм узарга тиеш, ул булырга тиеш. Аны өйләрдә генә теге шәй артында гына үткәргә түгел, әйтик, менә ничек элек булган, шулай булырга тиеш. Шуңа күрә шушы бәйрәм вакытында күңелемә кергән, бездә Адарыну дип атала ул. Адарыну. Адарыну, әйтик, татар халкында, мөселман кардәшләрдә ул нәзер әйтеп йөрдер. Нәзер әйтү. Күңелдә әйтелгән. Һәм инде менә авылда шушы 100 ел элек җимерелгән ширкәүне торгызу уйлары. Гомумән алганда, аның эше 19-нчы елда башланды, ноябрь айында, аның бураларын, агачтан бит инде ул, бураларын түләп, сөйләшеп, 20 елда шундай шумлы жыл булыр дип беркем дә уйламаган, беркем дә көтмәгән. Без чөнки рәхәт тормышка, җайлы, матур тормышка инде гомумән өйрәнеп җиттек. Аның кадерен дә белмибез кебек тоела кайчагында. Шуңа күрә бура эштә акчасы түләнгән, һәм гомумән алганда аны туктатып булмый. Бураны урамда калдырсаң, ул бетте дигән сүз. Бураң да юк, хыялың да юк, нәзерең дә, адарынуың да юк. Шуңа күрә халыкны җыеп мин әйтик бу шумлы заманнар башланганчы җыеп сөйләштем. Халыкка кирәкме соң бу ширкәү? Халык моңа бу ширкәүгә йөрергә теләге бармы соң? Гомумән алганда урыннарын, менә бу халыкның теләкләрен уртага салып сөйләштек, куллар күтәрдек, һәм инде хупладылар,
Менә шул көннән башлап инде әйтик, эшне башладык. Менә шу шәпәгез һаман миңа тынычлык бирмәй. Аны сезгә Испаниядан да, Германиядан да, хәтта Америкадан да җибәрәләр икән. Берсендә сез ковбой булсагыз, икенчесендә яһуд раввины, өченчесендә инде барон, Крашен бароны. Бу шәпәнең сире нәрсәдә соң? Бу шляпаның сире андый-мондый теге акыллы баштан акылсыз чәчләр каша башласа, или киресенчә, яки киресенчә булырга мөмкин. Аларны каплап куясың, шул чәчләр качкан урынны. Безнеңчә халыкча әйтсәң, пеләш калсаң, каплап куясың. Аннан соң теге җайлы-җайсыз теге чәч кисүчегә кирсәң, теге ошамаган менә теге үрсәкне прическа, укладка ясалса, шулай ук шляпа белән каплап куясың. Җиңгә каплап куйып була. Шуңа күрә менә хәзерге вакытта башта килгән шляпа бу эстрада образына, бу әйтик баронныкы түгел, баронныкы өйдә калды, бүген алып килмәде. Бусы алар бит төрлечә, чөнки агы бар, француз шляпасы бар. Аның бәхәсәне бер Вадим Захаров та әйтеп китте бит, аңа да бүләк иттеләр. Минем әзгенә кыйбатрак, миңа чөнки Рәсәйнең атказанган артисты, Татарстан халык артисты Николай Дунаев минем якташым бүләк иткән иде. Ул бәк саллы матур шляпа минем кыйммәтрәк. Карый, әймән шул бер тирәдә инде. Гомумән алганда самбрералар алып кайтканнары бар, Кытайдан алып кайтканнары бар. Һәм гомумән алганда ничек кайчан кисәң дә, чынлап та ул үзенә күрә бер образ бирә. Мен шул шляпәгә бәйле бер кызыклы тарих та бар. Ялгышмасам, ул Санкт-Петербургның Сабантуенда сез чыгыш ясагансыз бугай, чын шегән баруны килеп, сезнең кисәгезгә 100,000 сум салып киткән. Тиешле бәһадән бәяләгән ул сезне Италиядә дә. Шуннан әйткәндә, аның жүзү кыяфәте гомумән алганда ул чынлап та шегән бароны менә. Шегән, миннән сорады, инде ул килде дә, син ди кем дим, Крашенский барон дим инде, урысча сөйләшәбез. Һәр жарар шулай булгач ди, кая синең ди кольцоларың ди, кая ни, аның бит күреп тора, аның теге ике теге Тишләр алтын монда булды. Бик саллы гына күренә инде бу, сөйләшергә дә куркыш кайчан карап торып. Һәм гомумән алганда бу менә ди бер төргән әйбер тактыксәгә инде. По дороге посмотришь ди, кайтканда диде. Һәм ачып карасам, менә 100,000 тәңкә. Чынлап 100,000 тәңкә иде. 100,000 тәңкә. Мин аннан соң шаллы Сабантуенда ул күренде. Килгән ул кунак булып. Мин ул кешенең кем икәнен дә менә булай таныштык теге җигүреп кенә. Һәм гомумән алганда, мин дә әллә әйтәм, мин теге миңа бергән күчтәнә шартыннан килде икән ди. Ләкин сезгә инде моның хөрмәте зур булган. Ул менә шулай килеп, рәхмәтләр әйтеп, урысча сөйләшә ул, гомумән алганда, аңа буенча бәлки ул иптәше татар мөселман әйтик диненнән, бәлки башкачадыр. Шундый хәлләрдә булган. Сезне Виталий абый чынлап та шегән баруннары гына түгел, халык та бик ярата. Нәрсә өчен ярата ул сезне? Уйланып караганыгыз бармы? Минем уйлавымча, харизмамы ул менә? Минем җырлар халыкчан булганга, үзем халыкчан җырлаганга һәм халыкча җырлаганга. Чөнки безнең татар халкы, Крашен халкы гомумән алганда, алар опералар җырламый бит. Операларында тыңламыйлар әйтик гомумән алганда. Барсы да түгел, безнең әйтик бал интеллектуаллар, жаратучылар һәм алар тыңлыйлар, беләләр. Гомумән алганда халык үзе ничек җырлый ала икән җырлар, ул жарата. Җырчы артыннан ияреп җырлый ала икән, аларны ул жарата, әлбәттә. Ничек уйласаң да, мин шундый әйтик мисал итеп генә әйтәм, гомумән алганда мин халыкта чыккан җырчы буларак әйтик. Кеше гомере күзләреңдә ялгыз каладың, ялгыз бер үзең. Улларыңда килеп хәлең белми, юылмаган күктән тәрәзең. Салкын өйдә сары сагышлары, тормасыннар җанын телгәләр, тормасыннар җанын өзгәләр. Unutmagыз ялгыз әтиләрне,
Salkın uyda sarı sağışlara Kırmasınlar canını tilgeler Kırmasınlar canın özgeler Unutmağız yalğız etilerini Siz bir mine şuşu şollada da Xoluqşan jırşı, xoluqdan şıqqan jırşı mine hazırgina özügüz aytip bittigiz. Moңlu şollu degan muzikal türküm tüzi. Hem matbuatda şonday bir qiziqli jümle var. Muzikal jetekçisinden qola, әлеге türkümнең барлык вәкилләре дә музыкаль белемле. Әлеге профессиональ музыкантлар белән идарә итү сезнең өчен кызык булдымы? Гомумән, ул әйтик, менә чыгыш ясаганда үзеңне үстен или кимседеп күрсәтмәсәң, менә шын җитәкче итеп. Ул бит белемнән генә тормый. Безнең белемне артистлар да, белемне гомумән алганда төрле юнәлештә эшләүче кешеләр күп. Әмма дә ләкин әйме, алар барсы да уңышлы булмый. Гомумән инженерме, әйтик менә, гомумән башка фән кешеләреме, сәнгать, мәдәният кешеләреме. Шуңа күрә җитәкче үзен күрсәтә белү, әйме, үзенең талантын ачу. Монда кирәк авторитет ди. Әйе. Һәм инде җитәкче булу. Җитәкче булу ничек була? Кимсетмичә артистларны. Мин үземнең артистларны бер кашында кимсетмәдем. Әйтик, ким хур итмәдем. Менә каядыр барып әйме без чыгыш ясыйбыз икән, сабан туйларда, нидер бәйрәмнәрдә, нидер мероприятиедә бит әйме. Гомумән минем артистлар ашамаса, мин үзем утырып ашамадым бер кашында. Һәм гомумән минем шартым, әйме, каядыр чыгыш ясыйбыз икән, минем артистлар тук булырга тиеш. Мин һәр вакытта үзем артистлар белән ашадым. Утырдым. Сез буларга Бик инде сирәк очраклар. әтиләре дә. Алар бит миңа ияреп чыгып киткәннәр. Аларның әти-әниләре миңа ышанып җибәргәннәр. Шуңа күрә мин аларга әлбәттә әтиме, гомумән ничек атасың да әтиләрен алыштырган кеше булырга тиеш. Менә шундый, шуңа күрә мин гомумән алганда мин бит инде соңлап кына булсам да Татарстан халык артисты әйтик исем алганнан соң мин Алабуга мәдәният һәм сәнгать күллиятен тәмамладым. Мин бүгенге көндә дә анда эстрада өлкәсендә укытучы. Гомумән алар миндә эстрада өлкәсендә миндә практика дибез инде әйтик осталыкларын үстерәләр минем коллективта. Бию ансамбле, Камский зори да, Каматаңнар ансамбле. Гомумән җырчылар да әйме. Үзеңне әйтик дәрәҗәңне белеп яшәргә кирәк. Инде мин уйлаучы менә кайбер яшьләр әйтик менә үзләрен остаз булыр кешеләр белән тартыша башлау әйме. Бик матур күренеш түгел. Бу бит ничектер безнең дә бит бар иде. Элеккерәк вакытта 8-әр, 10-ар заллар, концертлар куйган чаклар әйме. Сезнең безнең яшьтә шундый залларыгыз булса. Әйме. Шуңа күрә берсендә тиңләшергә дә әйткәшегә кирәк түгел. Мин шулай да яшьләргә дә уңыш телим. Һәм инде әлбәттә остазларга, аксакалларга күбрәк чыгыш ясауларын теләр идем. Шул исәптән үземә дә Чынлап та хөрмәт яшәсә, без дә яшәрбез, барыбыз да гөрләп матур гына. Хөрмәт бит ул бер көндә тумый, һәм бер көндә бетмей. Шулай бит. Аны тәрбияләргә кирәк, аны үстерергә кирәк. Шулай бит. Шуңа күрә син бүгенге көндә олыларны хөрмәт итмәсәң, иртәгә сине хөрмәт итмәячәкләр. Менә шуны онытырга кирәк түгел. Ул татар халкында бит һәр вакытта да әйтелә торган. Олыларга хөрмәт, яшьләргә ачык юллар. Шулай бит әйе. Килешәм. Рәхмәт сезгә әлегә матур әңгәмә өчен. Без инде тапшыру ахырында сезне җырлатмыйча җибәрә алмыйбыз, Виталий абый. Сездән инде Виталий дәдәйдән бер матур җыр. Рөхсәт итсәгез. Тәрәзә төбем исле гөл, иснәһә дустым исле ул. Уртасында бер чәчкә бар, үзмим синең төсле ул. Уртасында бер чәчкә бар, үзмим синең төсле ул. Болыннардан җилләр исә, чәчкәләргә кагыла. Шул чәчкәләр арасыннан эзләйем сине сагынам. Шул чәчкәләр арасыннан эзләйем сине сагынам. Алма агачның алмасын, кошлары китеп алмасын. Уйникелик ашыгышик, үкенишкә калмасын.
Ашык эшик уйникелик, үкенішке қалмасын. Менә шулай. Рахмәт сезгә. Виталий Агапов иде бүген ачыктан ачык әңгәмәдә. Рәхмәт Виталий дәдәй. Особый французский стиль, шик, качество и абсолютное внимание к каждой детали одежды. Все это в Капораль. Более 15 лет Капораль шьет женскую, мужскую, кажуальную и деним одежду для Европы, Азии и Индии. Теперь Капораль в России. Эксклюзивно представлен в Казань Молл по адресу Павлюхина, 91. Бүген без Виталий Агаповны халык ни өчен яратканын чын-чынлап аңладык. Шәп кеше, гади кеше, безгә бик ошады, халыкчан кеше. Инде бүгенгә хөрмәтле тамашачы саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.